Туган көннәр, юбилейлар һәрбер кешенең гомерендә истәлекле бәйрәмнәрнең берсе. Матур, алтынга төренгән, җылы көзнең уртасында, төгәлрәк әйтсәк, 1963 елның 25 октябрендә Яңа Зимница авылында матур бала дөньяга туа. Һәм менә инде 2-5лек юбилей бәйрәмен Дания Абдракип кызы Мухаммедова әлеге көннәрдә билгеләп үтә. Хөрмәтле Дания Абдракиповна, без беләбез, сез бала чактан ук туган авылыгызны нык яратып, бүгенгесе көнгә хәтле аны ташлап китмичә матур гына яшәп киләсез. Үзегез сайлаган һөнәргә тугрылыклы булып, дистәләгән еллар хезмәт итәсез. Ак халатлы фәрештә дип сезне бушка гына йөртми торганнардыр. Шәфкать туташы буларак сезне авылда гына түгел, районда да белмәгән кешеләр бик аздыр. Үсеп буй җиткәч, авылыгызның менә дигән, үзегез кебек үк шүбәр, уңган, булган, юмарт һәм акыллы егете Рафиг абый белән язмышларыгызны бергә бәйләп, гаилә корып җибәргәнсез. Берсеннән-берсе матур балалар дөньяга, иркә һәм фәнисне тудыргансыз. Аларны инде олы тормышка аякка бастырдыгыз. Хәзерге вакытта әби белән бабай булып, сез оныкларыгызга сөенеп туя алмыйсыз. Хөрмәтле Дания Абдракиповна, бүген инде туган тумачаларыгыз, кода-кодачаларыгыз сезнең истәлекле бәйрәмегезне матур котлауларга, җыр, моңнарга күмәргә теләк белдерәләр. Һәм хәзер без сезнең юбилеегызга багышланган кичкенә генә музыкаль концерт тыңларга чакырабыз. Ул да булса инде Яңа Зимница авылыннан кода-кодагыларыгыз Рәхимә Мударисовна, улы Ринат, улы Рушан, хатыны Динә, улы Азат, Мәүлид Исмаилович, Зәкия һәм Кәмил, уллары Алмаз, Әлмәт шәһәреннән Асия, кызы Ләйсән белән сезгә иң җылы, иң кайнар котлау хисләрен җиткерәләр. Һәм бүгенге бәйрәм көнегездә сезгә дөньяның бар матур чәчәкләрен, якты таңнарның алсулыгын, бик күп назлы сүзләр һәм мәхәббәт телиләр. Һәр вакыт ачык йөзле, матур күңелле кодагыебыз. Синең йөзең ай кояштай балкып тора. Син һәр чак төпле киңәшләрең белән безне шатландырасың. Үзеңне дә Ходай матур тормыш, муллык, яңадан яңа шатлыклар белән куандырып торсын. Тыныч тормыш, ак бәхетләр теләп, кулыбызга алып бүләкләр, без киләбез синең яннарыңа, юлларыңа сибеп чәчәкләр. Сине олы бәйрәм белән котлап, сөекле кодагыебыз дип дәшәбез. Һәр вакытта безгә үрнәк булып, гөлләр сыман көлеп яшәгез. Исәнлек, саулык сорыйбыз Ходайдан сиңа бу көн. Саулыктан Ходай аермый, озак яшәтсен иде. Кадерле Дания Абдракиповна, алдагы гомер юлларыгызны күтәренке кәеф, туган тумачаларыгыз, кода-кодачаларыгыз белән гөрләшеп, ярдәмләшеп, бәйрәмнәрне дә бергә үткәреп, сагышларны да бүлешеп, бәхетле көннәрдә үтәргә язсын сезгә. Иң ихлас котлаулар белән кода-кодагыларыгыз Рәхимә Мударисовна, уллары Ринат, Рушан, хатыны Динә, улы Азат, Мәүлид Исмаилович, Зәкия, Кәмил, уллары Алмаз һәм Әлмәт шәһәреннән Асия, кызы Ләйсән белән. Инде без оптимистик теләкләрне шундый ук тере, дәртләндергеч җыр дәвам итә. Бәхетле булыгыз, юбилейлы туган көнегез котлы булсын. Дигенә итеп яшигәле, табанмыйча дамган байлыкка, сыкланырлык матур эшләр белән хезмәт итеп яшик халыкка. Тормыш ямен туеп яшигәле, һәммәбездә булсын бер теләк. Гади генә итеп яшигәле, яшим диеп янсын гел йөрәк. Гади генә итеп яшигәле, югалтмыйча тапкан юлыңны, авыр чакта якын дусларыңа, чын күңелдән биреп кулыңны. Тормыш ямен туеп яшигәле, һәммәбездә булсын бер теләк. Гади генә итеп яшигәле, яшим диеп янсын гел йөрәк.
дигенне итеп яшигәлле Каян түгел болла яшәве Үз артыңнан яқты эс калдырып Күктә яшен булып яшенәве Тармыш ямен тыйып яшигәлле Һәммә бездә булсын бер теләк Гадигенне итеп яшигәле Яшим диеп янсын гел йөрәк Гадигенне итеп яшигәле Гадилекнең безнең күрсеннәр Бездән соңгыларда безнең хакта Гади булган алар дисеннәр Тармыш ямен тыйып яшигәле Һәммә бездә булсын бер теләк Гадигенне итеп яшигәле Яшим диеп янсын гел йөрәк Тармыш ямен тыйып яшигәле Һәммә бездә булсын бер теләк Гадигенне итеп яшигәле Яшим диеп янсын гел йөрәк Гадигенне итеп яшигәле Яшим диеп янсын гел йөрәк Хөрмәтле Дания Абдракиповна Мухаммедова, сезгә үзләренең чираттагы котлау хатын кыда-кыдагыегыз, дусларыгыз Фәүзия Богданова, кызы Гүзәлия, кияве Дамир, балалары Илназ һәм Диляра, кызы Гөлнара, тормыш иптәше Илдар, балалары Айдар һәм Самир җиткерәләр. Безнең юбиляршыбыз, хөрмәтле кыдагыебыз Дания Абдракип кызы Мухаммедова чын күңелдән сыкланырлык. Аның бәхетле бүгенгесе һәм шатлыклы киләчәге бар, чөнки аның янәшәсендә гаиләсен җил давылдан саклаучы, яклаучы, яраткан тормыш юлдашы, күз карасы кебек кадерләп үстергән ике баласы, әбием дип өзелеп торган оныклары бар. Күңел кирлеген югалтмаган кыдагыебызның милаем йөзеннән якты нур сирпелә. Һәр вакыт ул шулай булсын иде, дип теләп калабыз. Кадерлебез, матур тормыш белән яшисең син, нәтиҗәсе мәгълүм һәркемгә. Бәхет белән саулык, сәламәтлек Ходай бирсен сиңа һәр көндә. Котлы булсын күркәм юбилеең, уңыш синнән бер дә китмәсен. Тормыш елгалары ташып аксын, бәхет чишмәләре кипмәсен. Кадерле, матур күңелле якын кешебез, җаныңдагы йолдызлар балкышын сүндермичә, күңелеңдәге яшәүнең дәртен киметмичә, сәламәтлек дәрьясында коенып, озак еллар гомер итүеңне теләп калабыз. Бәхетле мизгелләр, матур вакыйгалар, яхшы хәбәрләр, саулык, сәламәтлек алып килсен яңа гомер елың. Кулларыңнан синең гөлләр тама, тырышлыгың бар да үзеңнән. Кыдагыебыз, һәр чак бәхетле бул, нур сирпелсен синең күзеңнән. Яшә матур гөлләр арасында, алар кебек балкы нурланып, яшә сөеклебез шатлык дөньясында, ак чәчәкләр кебек, ак бәхетләр белән уралып. Дигән теләкләрне сезгә, хөрмәтле Дания Абдракиповна, Фәүзия Богданова, кызлары Гүзәлия, кияве Дамир, оныклары Илназ һәм Диляра, кызы Гөлнара, кияве Илдар, оныклары Айдар һәм Самир бик теләп ирештерәләр. Ә инде хәзерге җырыбыз аларның нәкъ менә шушы котлауларына уралып яңгырар.